Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Әс-салату вәс-саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Хөрмәтле дин кардәшләрем, кадерле якташларым, азиз милләттәшләрем, барыгызны да мобарак салам белән сәламлимен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Раббымызның бетмәс төкәнмәс рәхмәт бәрәкәтләре һәркайсыбызга да булса иде дигән ошбу мобарак салам белән барыгызны да сәламлимен һәм, әлбәттә инде, бүгенге көнне сезгә мөрәҗәгать итүемнең сәбәбе, ул да булса, хәзерге вакытта озак еллар буе өлкәбездә чыга торган Туган як газетабызны үзебезнең телебездә, ана телебездә чыга торган, 30 елга якын чыга торган ошбу ошбу газета турында борчылуым, әлбәттә инде, барча туган телне яратучылар, динебезгә, милләтебезне сөючеләр, кемнең туган телгә мәхәббәте бар, үзебезнең мәдәниятебезгә, үзебезнең гореф-гадәтләребезгә, үзебезнең динебезгә менә шул мәхәббәт булса, әлбәттә инде, минем фикерем буенча, барыбыз да бу газета, бу газетаны яздырып, аның битләрендә үзебез турында, якыннарыбыз турында, үзебезнең динебез, милләтебез, халкыбызның язмышы турында, киләчәге турында, үткәне турында, аның тарихы турында бик күп кызыклы язмалар була һәм, әлхәмдүлилләһ, чын мәгънәсендә профессиональ дәрәҗәдә, бөек дәрәҗәдә дип әйтәсем килә, анда эшләүче журналистларыбыз, Аллага мең кат шөкер, Аллага мең кат шөкер, минем фикерем буенча, анда үзебез өчен кызыклы мәгълүматлар алырга мөмкинлегебез бар. Шуңа күрә барчагызны да менә шулай барча имамнарга да мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә. Бөтен мәчетләргә, әлбәттә, бу газетаны яздырып алырга тиешле булабыз. Һәм монда да без инде шәһәр мәчетләрендә дә, иншаАллаһ, ул эшне эшлибез. Шулай ук барча милләттәшләремә мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә, әлбәттә, яздырыйк, укыйк, менә шул милләтебез турында белик, киләчәгебез турында белик.